Гений ул 1% талант һәм 99% тырышлык диләр. Җырчы 60%ка җыр сүзеннән тора. Сәйлән фестиваленең икенче сайлап алу көне без бүген катнашучылар белән танышуны дәвам итәбез. Катнашучыларга бүгенге сайлап алу этабына ләгер өчен генә дә күпме көч куярга туры килде. Ләкин шунсы гаҗәп, безнең катнашучыларыбыз бары тик сынауларга шатланалар гына. Инде шатланыргамы яки борчылыргамы икәнен безнең жюри хәл итә. Әйдәгез алар белән танышабыз. Татарстанның атказанган артисты, тормышта бик гади булган Алина Шәрипҗанова. Иң елмаючан егет, шәһәр күләм, Россия күләм чараларының алыштыргысы салып баручысы Иван Остроумов. Хәерле көннәр барчагызга да исәнмесез. Милизмнар белән дус, пентатоника белән туган, тональностьларның 7нче сеңлесе Айсылу Габдинова. Хөрмәтле жюри, сезнең каршыгызда зур эш тора. Әлбәттә, сезнең осталыгыз зур бийек урында, шуңа күрә инде без сезгә ышанабыз, ышандырабыз әлеге эшне һәм инде Сәйлән фестиваленең икенче көнен башлыйбыз. Беренче катнашучыбыз ярчаллы егете Руслан Закиров. Кечкенә чактан ук килгән кунакларны җырлап шаккатыра торган булган. Белмим, бүгенге жюри агзаларын гаҗәпләндерә алыр микән? Бираздан белербез. Руслан Закиров, каршы алыгыз. Бармаклары белән гуя гармун телләрен саный. Берсен ала, берсен куя, бер егет гармун сайлай. Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрай. Күнекигә ялый, бер егет гармун сайлай. Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрай. Күнекигә ялый, бер егет гармун сайлай. Уйнамый түзеп булама, кулда гармоны булганада, тынгана дарап кара син җанын монга тулганада. Гармон сайрый сандугачтай, гармон сайрый да сайрай. Күнекигә ялый, бер егет гармон сайлай. Гармон сайрый сандугачтай, гармон сайрый да сайрай. Күнекигә ялый, бер егет гармон сайлай. Кызлар күңелен җилкәтәр, гармуннар бармы монда? Тукта, тукта, нинди көй бу? Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрай. Күнекигә ялый, бер егет гармун сайлай. Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрай. Күнекигә ялый, бер егет гармун сайлай. Күнекигә ялый, бер егет гармун сайлай. Күнекигә ялый, бер егет гармун сайлай. Дуслар, искиткеч чыгыш Руслан Закиров ачып җибәрде бүген безнең икенче тапшыруыбызны. Әйдәгез, нинди хисләр, нинди фикерләр калдырды сездә? Син чын артист. Сүзем бетте. Руслан, миңа нәрсә ошады? Синең елмаюын, синең жан яктылыгын, синең нурларың. Менә шундый артист, шын артист булып кал. Һәм сәхнә ул әлбәттә синең өчен.
Миңа нәрсә ошады? Син курыкмыйсың, менә шулай югары ноталарны тотарга, син менә ул синең өчен авыр түгел кебек. Кайфны да күтәрдең, рәхмәт бик зур. Уңышлар сиңа. Рәхмәт бик зур. Яхшы дулкын җибәрдең син безнең жюри әгъзаларына. Айсылу Габдинова, сез бик теге уйчан утырасыз һәр вакытта да. Мин бит анализ ясыйм, анализ. Ага. Уйлыйм. Нинди анализ? Без монда рәхәтләнеп утырабыз. Айсылу анализ ясый. Русланның менә даже карашыннан күренеп тора ул артист икән. Менә мин аны киләчәктә сәхнәдә күрәм. Һәм аның миңа нәрсә ошады, тавышы шундый дөрес позициядә менә алда. Мин шул кадәр яратам, менә дөрес позиция булганда тавышларым менә тыңларга рәхәт инде. Менә ул бик сирәк була. Вокалың бик әйбәт, алга таба да шулай дәвам ит. Укытучыгыз белән сез дөрес юнәлештә барасыз. Рәхмәт. Дөрес юнәлештә җиңүгә барасыз дип ышанып калыгыз. Һәм инде бәлки кем белер, хәзер сез безнең сәхнәбездә балкыдыгыз. Шулай ук балкырга язсын. Элвис Преслига сәлам. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Сразу әйттем. Сау булыгыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Ә ул да булса Амелия Фәтхиева. Аңа ни бары 10 яшь, ләкин ул шул хәтле җырларга ярата. Әлбәттә дулкынлана, ләкин туганнарының янәшәдә булуы аңа көч бирә. Сандугачлы талар иле ак мамыктай тузганак. Минем газиз ватаным син, шау чәчәкле туган як. Томан сарган үзеннәре, зәңгәр күзле күлләре. Туганнан ук таныш алар, якын иттем үзләрен. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле. Үрләреңә илкән юлдан барысы да әле барасы син тәкәдәм. Туган якта һәркем миңа җәндә газиз тоела. Кичләрендә учларыма күктән йолдыз коела. Туып үскән бишәгәм син, очыр өчен канатым. Ватанымны тәүге көннән мәңгегә дип яратам. Туган ягым татар иле, мин бәхетле җирнең баласы. Мин бәхетле. Үрләреңә илткән юлдан барысы да әле барасы син тәкәдәм. Син тәкәдәм. Амелия, әфәрин сиңа искиткеч чыгыш. Әйдәгез, жюриның фикерләрен ишетәбез. Бәлки нәрсәдер ошамагандыр аларга. Мин куанам, чөнки әле бүгенге көндә шундый матур җырлар яздыралар. Мәсәлән, ул Татарстан турында, татар җыры турында җыр, Лилия Тагирова көйе, ялгышмасам, бик матур. Һәм
бик авыр, чөнки анда отклонениялар бар. Төрле башка тональностька китә торган җирләре дә бар. Син бик чиста, интонационно бик чиста алдың бу җирләре. Менә шуның өчен мин бик куанам, чөнки синең ритмика бик әйбәт. Ритмически син бик уверенно үзеңне тотасың. Аннары синең интонациясе дә бик чиста. Югары ноталарны син бик әйбәт аласың. Син ныграк еще лучше можешь, яхшырак та аларны тота аласың. Чөнки синең көчең бар. Син бу җырны дөрес итеп хис итәсең. Менә бик кадерле. Һәм шул түбән ноталар турында инде мин күбесе инде түбән ноталар турында әйтәм, чөнки түбән нотада түбән ноталарны без якынрак. Син күрәсеңме мин ничек сөйләшәм хәзер? Менә авызың ачып сөйләшәм. Шулай ук җырларга кирәк. Менә монда елмаеп, без аны менә монда чыгарабыз түбән ноталарны, яме? Һәм бүтән тамашачы сине ишетер. Аңладыңмы? Biz әйтәсе сүзләр теге тәнкыйть сүзләре түгел, бу тик киңәшләр. Киңәшләр, Тагын да әлбәттә. яхшырак җырлар өчен. Афәрин. Менә Алинәгә түбән ноталар җитмәде, миңа бераз дикция җитмәде, чөнки җырның һәр хәрефе ишетелергә тиеш. Урман сүзе булсын, ул сәйлән, җыр сүзе булсын, ул. Менә шул сүзләрнең һәр бер хәрефе һәр вакыт ишетелергә тиеш. Менә минем киңәшем дикция өстендә эшләргә, һәм барысы да яхшы булачак. Диләрәнең тавышы миңа ошады гомумән әйткәндә, һәм сез укытучыгыз белән дөрес юнәлештә эшлисез, вокал белән дөрес шөгыльләнәсез, иң мөһиме шул. Менә инде ниндидер проблемалар булса, ул әлбәттә куркыта инде, алга таба дөрес бармас кебек, ә монда инде ишетелеп тора, алга таба перспектива бик әйбәт. Һәм менә әйе түбән ноталар җитми, минемчә, бәлки ярты тонга булса да күтәреп булмас микән? Тональностьны әйме, бу җырның бераз күтәрергә дә кирәк. Әлбәттә якын җырларга кирәк түбән ноталарны, ләкин тагын бераз күтәрергә мөмкин. Укытучы инде, әйе, һәр вакыт үзенең журналына карыйм. Амелия, афәрин сиңа. Афәрин, сипкелләре. Сипкелле кызлар, бәхетле кызлар дип әйтәләр. Сезне затабыз. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Киләсе катнашучы Диләрә Галимова. Аңа 12 яшь һәм ул башкалардан аермалы буларак соң җырлау эшен башлый. 7 яшьтә. Дусларымның шитләп үтсен кайгыларның ылысы. Дусларыма бирер идем җанымның бар җылысын. Дусларның җылы куллары, күз карашлары җылы. Йөрәкләргә үтеп керә дусларның моңлы җыры. Дусларның җылы куллары, күз карашлары җылы. Йөрәкләргә үтеп керә дусларның моңлы җыры. Дусларым белән күңелле, үтә күңел бәйрәме. Көн саен да кирәк булачын дусларның ярдәме. Дусларның җылы куллары, күз карашлары җылы. Йөрәкләргә үтеп керә дусларның моңлы җыры. Дусларның җылы куллары, күз карашлары җылы. Йөрәкләргә үтеп керә дусларның моңлы җыры. Дусларымның авыр сүзе кайчагында елата. Кайчакта бер сүзе дә елаганда юата. Дусларның җылы куллары, күз карашлары җылы. Йөрәкләргә үтеп керә дусларның моңлы җыры. Дусларның җылы куллары, күз карашлары җылы. Йөрәкләргә
jiri Dostlarının şılıklar Göz karışları jılı Yüreklerge üdüp göre Dostlarının mınglı jiri Yüreklerge üdüp göre Dostlarının mınglı jiri Әфәрин диләре, синең җырың да безнең йөрәккә үтеп керде. Чөнки бездә синең дуслар. Моннан соң, безнең тапшырудан соң, димәк, жюри, сезгә сүз, сездән фикерләр. Иң башта плюслардан башлыйк. Үзе бик шибәр кыз. Күлмәге гомумән шундый кызыклы. Миңа бик ошады, мин дә киер мондыйны. Матур кыз, үзе талантлы, һичшиксез. Әмма ләкин мин киңәш итәр идем башка җыр белән чыгарга мондый конкурста, чөнки минемчә бу җыр синең бөтен мөмкинлекләреңне дә күрсәтеп бетерми. Әйбәт җыр, ләкин теге әйтәләр бит проходящая песня. Ә менә синең мөмкинлекләреңне күрсәтергә тагын да минемчә башка җыр табып була. Ярар, башкасын үзегез әйтегез. Әйтәсе сүзләр бар, ләкин сез әйтегез. Әйдегез, мин олайса жыр турында әйтим әле, жыр сайлауга мин бик куанам, чөнки ул, беләсезме, мин сүзләрне тыңладым. Дуслык турында бик матур жыр, Эльвира Розали репертуарыннан ялгышмасам. Әлегә бик популяр жыр иде. Һәм хәзер дуслык һәркемгә кирәк. Белмим, сез дигән ничек миңа ошады, мин ләззәт алдым. Дуслык турында чыннан да бик матур җыр. Матур кыз дип яздым. Матур кыз, ул сүз юк. Матур кызы, бик матур. Уңышлар сиңа, бик зур рәхмәт чыгышың өчен. Рәхмәт бик зур. Уңышлар һәм инде әлбәттә җырны ташлама. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Киләсе катнашучыбыз Әмир Галиуллин. Аңа бары тик 12 яшь һәм ул жюри әгъзаларын үзенең анкетасында куркытып куярга булган. Үскәч мин прокурор булам, ә әлегә дзюдо белән шөгыльләнәм дигән. Әйдәгез аны каршы алыйк. Қашыңа көк билең нишкә Худай фәрештә иткән Яфрак бәйрәмнәре җиткәч ни эшләр булсын иркәм Шибәрләрнең шибәре шул Марьялиннан атуша Әтиәнне ерак җиңгә сезне сөймәскә куша Шибәрләрнең шибәре шул Марьялиннан атуша Әтиәнне ерак җиңгә сезне сөймәскә куша Патша тәңкәләре тақын гәлешләр аягымда Барлык дуслар көнләшерләр балкын торсан янында Шибәрләрнең шибәре шул Марьялиннан атуша Әтиәнне ерак җиңгә сезне сөймәскә куша Шибәрләрнең шибәре шул Марьялиннан атуша Әтиәнне ерак җиңгә сезне сөймәскә куша Шидә күлмәк 90 итәк приданыйга тулырмы Питраларда гөрләштереп туй итәсе булырмы Туй итәсе булырмы Питраларда гөрләштереп туй итәсе булырмы Туй итәсе булырмы Питраларда гөрләштереп туй итәсе булырмы Күгәрчен сөтләре салып алтын шәркәләр бирсен Прощай, милай, до свидания Диеп дәшмәсәң микән Шибәрләрнең шибәре шул Марьялиннан атуша Әткәйенкә Иван дәдәй сезне сөймәскә куша Шибәрләрнең шибәре шул Марьялиннан атуша Әткәйенкә Иван дәдәй сезне сөймәскә куша Шибәрләрнең шибәре шул Марьялиннан атуша Әткәйенкә Иван дәдәй сезне сөймәскә куша Әмир Галиуллин, дуслар.
Білесің, өзімні теге концертның, зур концертларының алып барушы сетіріп күз алдыма кетірем. Жыршы шығыш ясадым мен Амир Галиуллин деп әйттім. Һәм бу вакытта тамашачы алкышлый. Ул инде китергә җыена, тамашачы һаман алкышлый. Һәм мин тагын бер тапкыр Амир Галиуллин, тамашачы барыбер алкышлый. Айсылу, әлеге җигет турында нәрсә әйтерсез? Бу җигетнең тавышы миңа бик ошады. Тагын бер яхшы вокаль позицияле балабыз. Һәм менә без Алина белән сөйләшеп утырабыз, фикерләшеп. Керәшен җырлары шул кадәр ошый безгә. Аларда менә җан бар, безнең чыгып бисе килә тизрәк. Һәм инде соңгы нота инде безне всёны повал. Яткырды. Шәп булдым, яшадым. Минемчә, ул ничектер теге шикләнебрәк кенә, аурак кына, каушабрак калып кына башлады. Аннары инде ачыла, ахырда тавышы менә бу эшләпәсен алып бәреп артка ата язды. Бик дөрес. Әйдәгез, Иван. Энергетика ташып тора синнән, син бик көчле энергетикалы егет, ул сизелеп, күренеп тора. Бик зур рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт. Миңа ошады дип әйтегез. Миңа ошады. Рәхмәт, бик зур. Миңа да бик ошады. Беләсеңме, син прокурор буласың килә дигәнең. Ул судебный процесста да сиңа бик шундай тавышың белән сиңа каршы сүз әйтүчеләр булмас дип уйлыйм. Чөнки аны югарына утыра, мин әйтәм дип, битте, баш. Миңа да бик ошады. Синең харизма бар. Ул дигән энергетика белән, тавыш белән бергә ул бүтән шул тамашачы син тотасың, син безне вот менә тот. Җәлеп итәсең. Әйе, менә чыннан да харизмасы, әйме? Син аны тавыш аша күрсәтәсең, хәрәкәтләр аша күрсәтәсең, ләкин күзләреңдә тагын ныграк булсын иде ул. Күзләр аша да бераз уйнарга кирәк, яме күзләр белән, караш белән. Менә шулайрак. Айсылу әзрәк теге көнләшеп тә җибәрде. Алина апага күбрәк карагансың бугай икенче юлы. Икенче юлы Айсылуга да бер күзең белән паш сикертеп ал. Мен монда селкитеп утырдым, потому что менә кул чабып та бийдем. Айсылуга әз генә игътибар җитмәгән алайса. Рәхмәт сезгә, жюри, рәхмәт сиңа, Амир, шундый безгә бәйрәм бүләк иткәнең өчен. Хәзер без Дәринә Зиннатуллинаны каршы алачакбыз. Аңа 14 яшь, аның барлык туганнары да җырларга ярата. Һәм ул да музыкаль мәктәпне тәмамлап, хәзер рәсем мәктәбенә йөри.
Әфәрин тыңларға да, қарарға да рәхәт. Жюри, әйдәгез сездән фикерләр, Алина. Миңа бик сафлык ошады. Беренче куплетта син анда субтон ул кулланасың. Һәм шул субтон алганда бу сулыштан китмәскә кирәк. Чөнки анда интонация изгенә китә. Анар икенче куплетта уже көч бирдең и турыграк киткән. Молодец. Шуңа күрә инде моны просто заметкага ал, яме? Онытма. Бик ошады миңа, образың да ошады, җыр да сайлау ошады. Рәхмәт. Уңышлар. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Иван. Миңа калса кайбер сүзләрне артык олаштырасың син. Коен, ул бит һәр хәреф үзенчә әйтелә, үзенчә языла. Һәм миңа калса менә шушы кимчелекләрне тагын да яхшыртсаң, бик әйбәт булыр иде. Әлбәттә, сулыш өстендә эшләргә дә кирәк. Ну, бу практика, миңа калса практика, каушау, шуңа күрә сулыш белән бераз дуслашмадың бүген минемчә. Әмма җырың бик матур, үзең дә бик матур. Иван белән ризалашам. Бераз сулыш өстендә эшләргә кирәк һәм вокаль позицияны бераз эзләргә кирәк. Якынрак җырларгамысың шунда һәм якынрак җырласаң, дикция дә әйбәтләнәчәк, сүзләр дә ныграк аңлашылачак. Ә булай җыры да бик ошады, үзегез дә бик ошадыгыз. Бик зур рәхмәт. Сез инде аерылып торасыз. Башкалар минем өчен теге балаларга караган кебек карыйм, сез инде зур кыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезнең киңәшләрегез өчен. Тагын да тырышырмын. Рәхмәт, бик зур затып калабыз сезне. Рәхмәт. Рәхмәт. Киләсе катнашучыбызның исеме Мәрьям Җаббарова. Беренче истә калган чыгышы ул да булса 3 яшендә аларның балалар бакчасына күчтәнәч тапшыруы кунакка килә һәм ул анда җырлыйм әнием турында җырын башкара.
Мәриям, син анда гына түгел, ә монда да син сандугашкай. Иван, әйдәгез. Аллаға шүкір, татар жыры тарихында мұндай жырлар бар, һәм алар көп. Бүгінгі хәзерге вакытта яңгыраган жырларны ишетсәң, кашып, кашарга телисең. Татар эстрадасында, татар жыр тарихында менә шундый жырлар бар, димәк, татар моңы яши, димәк, татарларның әле алга барырга мөмкинлеге бар. Бик зур рәхмәт менә шундый жыр өчен. Миңа калса менә шын артист, ул жыр биткәнче артист булырга тиеш. Менә син жыр бетүгә инде башны идең, һәм бераз образдан чыктың. Менә син жыр ахырына кадәр артист булырга тиеш. Менә бер киңәшем бар, калганы бик яхшы. Дөрес әйтәсез, Ваня, хәзерге заманның күп кенә җырларын ишеткәч кашасы килә. Күрдем мин сезне бер концерт алып барган, каядыр кашып утыра идегез. Айсылу. Менә мин Мәрьямгә карап торам. Ул үзе дә шундый фәрештә кебек, менә мөләем тавышы да Әйе, фәрештә шулай менә кебек. тутасы килә менә шулай. Кочаклыйсы килә менә. Әйе. Тавышы да шундый, менә татарча алай туры килеп бетми ул сүз. Ангельский голосок диләр бит. Менә тембры аның шундый. Сулышы бик киң. Менә шул мине гаҗәпләндерде. Мин әйтәм, кашан сулыш алайын? Мин үзем дә бу җырны җырлый идем, бәлки чакта. Кашан сулыш ала дип көтеп торам. Юк, ул алмый. Ул сулышны менә монда саклый әзрәк. Һаваны. Озын фразалар итеп җырлый. Һәм менә кайбер нота килеп чыкмаса да каушарга кирәкми. Ул бөтен кешедә дә була. Әлләнди атаклы җырчыларда да була. Алга таба да каушамыйча җырларга кирәк, җырлап бетергә кирәк. Молодец. Зур рәхмәт укытучыгызга. Бик безнең өчен бик мөһим. Изге җыр бит инде, әйме? Изге. Монда изге, монда бүтән нәрсә, чынлап та. Әгәр кайтсам мин туган якка, үзем дә сандугач булып кайтам бит, әйме? Үзем дә җырлыйм сандугач кебек. Ул чынлап та, чөнки туган як ул берәү генә. Туган җир берәү генә. Минем бер кинәшем, бик кочаклыйм. Киләле. Ярый, әлбәттә ярый. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Нәрсә, сезгә генә ярыймы әллә, Мәрьям, миңа да ярыймы? Сез Ул килешәсез. шундый йомшак. Минем кызым ошаган. Кочаклап торасы гына килә. Сине тиз генә Ваня да килеп кочаклаганчы, без инде сине затып калабыз. Рәхмәт сиңа, Мәрьям, рәхмәт. Аслан Миргаязов, әтием дә, әнием дә җырлый ди ул. Һәм үскәч актер буласы килә, универсаль шәхес буласы килә. Әлеге вакытта ул архитекторлар мәктәбенә, актерлык мәктәбенә һәм музыкаль мәктәпкә йөри. Күз алдыгызга китерегез, ул баланың гомумән буш вакыты юк. Бар диләр бит иксез чиксез дөньяда, ак һәм кара тәнлеләр дә кемнәр генә юганда. Бик күп милләт бар диләр бит иксез чиксез дөньяда, ак һәм кара тәнлеләр дә кемнәр генә юганда. Үзем татар малая, татарлыгым канында, Тукайның туган теле бит һәр татарның җанында. Әти әнием дә татар, әби бабаларымда, менә дигән татар булыр минем балаларымда. Әти әнием дә татар, әби бабаларымда, менә дигән татар булыр минем балаларымда. Үзем татар малая, татарлыгым канында, Тукайның туган теле бит һәр татарның җанында. Үзем татар малая, татарлыгым канында, Тукайның туган теле бит һәр татарның җанында.
Яшемин Татарстанның güzel баш қаласында, татар мәктәбендә укыйм барда татарларында. Яшемин Татарстанның güzel баш қаласында, татар мәктәбендә укыйм барда татарларында. Әтиәнем дә татар, әти бабаларым да, менә дигән татар булыр, минем балаларым да. Үзем татар малая, татарлыгым канымда, Тукайның туган теле бит, һәр татарның җанында. Үзем татар малая, татарлыгым канымда, Тукайның туган теле бит, һәр татарның җанында. Hey! Инде монда артык сүз булыр, әгәр дә сөйли башласам, минемчә барысын да үзегез күрдегез. Аслан менә шулай матур иттереп чыгыш ясады. Ул шул хәтле татар егете, мин аңа карыйм да, хәзер сезнең каршыдан киткәч, ул туры мәдрәсәгә укырга китәчәк. Ул әлеге вакытта аның дәресләре бара. Аслан, ничек хәлләр? Шәп. Зак өйрәндеңме әлеге җырны? Бар инде бераз гына. Әйдәгез, Алина ападан башлыйбыз. Мин бик горурланам. Менә Казаныбызда шундый балалар үсәләр. Субханалла. Сезнең укытучыгызга зур рәхмәт әйтмәкче идем. Искиткеч, сүзләрегез дә матур. Мин дә моны белмим ничек, но кушымта мин синең белән бергә кушылып җырладым. Бергә җырладык. Бик куанычлар. Мин бик куанам, чөнки синең бүтән артистларга нәрсә кирәк? Артист кешесенә. Бөтенесе бар. Үзеннән чыгышыннан ләззәт ала. Чөнки ул сәхнәдә туган бала кебек. Әйе, шуннан да күренеп тора. Шун инде әзер артист бирешмә, нәрсә дә булса, сулышыңда җитмәсә, бирешмә. Ахырга кадәр син молодец. Бераз моңсуланып алдың да, үзеңне кулыңа алдың, тагын бий башладың. Менә шуның өчен бик зур рәхмәт, чөнки шуннан да... Ин яраткан җире хәзер. Әйе, җырлап бетерде. Кем булырга хыялланасың? Артист. Артист менә инде тормыш үзе дә юлны ача. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйе, менә әле күпме мин теге сиздем, каядыр ялгышып та алды, әйме, каядадыр ритмда да эз генә өлгермәде, яки алгарак киткәнем урыннары булды, ләкин теге ахырга чаклы үз эшен башкарып, менә хәтта жюриның икесе әйтте, хәзер әйме, бу инде 70% дигән сүз. 70% ул зур сан. Беләсезме? Берсе дә аңа игътибар итмәде. Аслан ул менә сәхнәдә ул көрәшә. Ул теге кайбер кеше бит инде энергиясын дөрес расходов итеп бара теге. Әле акырга кадәр җырларга кирәк. Юк, Аслан сразу барсында бирә. Шуңа күрә аның теге нәрсәдер бераз җитмәгәндер, ләкин юк, менә бәлки ул җырчы да булмасайым, бәлки ул сәхнәдән китмәячәк. Бәлки ул актер булыр, әйме, кем булса да аның харизмасы, артистизм үзеннән бәреп тора, ташып тора. Молодец. Рәхмәт. Ярымы сезне кычакларга? Ярый. Мине белән шуны. Өстәл аша сикер. Молодец. Все, Айсул апага гашык булган. Ара иң беренче Айсул апасына китте бит әле, гәрчә. Алина апасы якынрак торса да. Афәрин. Тагын бер катнашучыбыз Лия Гыйззәтова. Әле күптән түгел генә татар телендә җырлар башкара икән, ләкин хәзерге вакытта аның репертуарында инде бик күп татар җырлары. Бик уңган һәм тырыш үҗәт кыз фортепианода уйный һәм бик матур итеп чигә.
Саны дуғашылар қонап, қойда сайрый, сарыманы бойларында тиректе шул, сарман бойларында тиректе. Сиңа булган яшьлек мәхәббәтем, үрлеп чәчеп кода йөрәктән. Сиңа булган яшьлек мәхәббәтем, үрлеп чәчеп кода йөрәктән. Сарыманы буйларынан үткән чакта, таңлары сыңмы җырлар, җырлармын шул. Таңлары сыңмы җырлар, җырлармын. Күзләренә тутырып карарсынмы, зәнегер таудан яулык болгармын. Күзләренә тутырып карарсынмы, зәнегер таудан яулык болгармын. Сарыманы буйларында яшел ялан, пешенелер җитәр бер заман шул, пешенелер җитәр бер заман. Бергә булулары бик күңелле, әмма аерылышу бик яман. Әмма аерылышу бик яман. Афәрин Лия, сиңа афәрин. Алина, аңлавымча, аның карашы буенча бөтен уйларын, Әйе. фикерләрен инде барлаган һәм туплаган. 14 яшьлек чагында җырларга авыррактыр. 13, Чөнки 13. анда мутация дигән процессы бара ул вакытта. Шуңа күрә кычкырып җырларга ярамый. Менә мәсәлән, Сарман җыры ул озын көй, озын көй. Без аны яхшы сулыш алып кына җырлый алабыз. Чөнки Сарманга юл ерак. Чөнки Сарман бик ерак. Әйе. Менә сезнең муеныгыз, менә кысып куйдыгыз, ул сезнең тавышыгызга чыгарга бирмәгәндер. Менә шуның өчен мин шулай дип тоелдым. Менә шулай расслаблять иттереп, менә яхшы иттереп, һәм башы белән селкетмибез. Бер кайчан да менә шул. Ул безгә булышмый. Менә иң соңгысы мелизматика шуның өчен дөрес итеп җырламадыгыз, чөнки ул сезгә просто бирмәгәндер. Шуңгы соңгы фразагыз, бик яман. Чөнки монда расслаблять иттереп муеныгызны, башыгызны, бөтен тәнеңне рәхәтләндереп, шунда соңгы фразаны киләсе җыргызда. Әйе, шул просто булай гына әйтим. Сез инде акыллы кыз, мине аңладыгыз дип уйлыйм. Сез сәхнәгә чыгасыз, bütün зажимнарны менә шунда сәхнә артында калдырырга тиешсез.
яхшымы? Сөйләштекме? Ага. Бик- Ә плюс яклары, яхшы яклары. Бүтін плюс, өзі сплошной плюс бейді. И жыр сайлау. И сіз аңлап жырлайсыз. Миңа бұл бик ошады, чөнки сіз сүзләрне аңлап жырлайсыз. Ул бик зур эш. Менә халык жырларны ул иң югары планкасы, югары дәрәҗә. Алина минем сүзләрне әйтте, чыннан да Лия жырның мәгънәсен чыннан да тамашачыга җиткереп бирде. Әйе. Чөнки менә дөрес әйтәсең, халык җырларын җырларга бик авыр. Чөнки Бик авыр. элек ул бит Сез моны беләсез инде. мин Әйтмичә тамашачы булдырылмадыга буларак куйдыгыз. Юк, мин моны тамашачы буларак та сизәм һәрвакыт, чөнки халык язган җыр ул әлбәттә күңелдән килә. Һәм башкаручы да һәрбер шундый җырны бирелеп күңеле белән җырларга тиеш. Син моны башкардың, бик зур рәхмәт. Бер киңәш бар, бәлки миңа тавышның түбәнлеге җитмәде. Шуның өчен әйттем мин. Чөнки ул как раз кысып куйгандыр. Кысканда шулай Әйе, була. ул шуннан. Димәк, Алина минем сүзләрне әйтте. Лия гомумән бик талантлы кыз, молодец. Гомумән монда ярым финалга инде башкалар килми, әйбет. Сез инде монда эләккәнсез икән, сез җиңүче, сез бик талантлы, сез инде үскән кыз, барысында аңлыйсыз, күзләрегез теге барысында аңлап, әйе, тора инде. Сезнең җыр буенча киләчәгегез бар дип уйлыйм мин. Алга таба дәвам итәргә, шөгыльләнергә кирәк. Алга таба да тырышыгыз, барысы да килеп чыгачак һәм күбрәк елмайыгыз, сезгә елмайы Әйе. килешә. И чынчылап бискиткә шилмаю Бик Лия. тыйнак кыз. Бик тыйнак кыз. Әйе, әйе. тыйнак кыз, чын татар кызы чөнки. Татар кызлар алар бик тыйнак. Рәхмәт бик зур. Һәм инде әлеге алкышлар астына без сезне озатып калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа, хөрмәтле тамашачы, безнең белән булганың өчен. Син бүген тагын 8 ярым финалист белән таныштың. Бәлки кем өчендер җан ата да башлагансыңдыр, ләкин без нәтиҗәләрне тагын киләсе 3нче тапшыруда беләчәкбез. Безнең белән кал һәм без сезнең белән сау булашабыз, ләкин киләсе очрашуларны көтеп калабыз.